Бары тик аралашу өчен җидди сүз генә кирәк. Без дә сезнең белән бүген төрле фәннәрне искә төшердек һәм әйдәгез бүген без үз формулабызны чыгарып карыйк. Ә беләсезме, иң матур физик формула ул нәрсә? Ул шигырь әлбәттә. Бу инде безнең билгеле фикер. Хәзерге вакытта һәрбер класста 3 сәгать. 10-11 классларда 1 сәгать татар теле, 2 сәгать әдәбият. Элек иде 4 сәгать, 2 тел, 2 әдәбият. Өстән югарыдан кимәттәләр инде сәгатьләрне. Хәзерге вакытта бик авыр. Хәзер руслаштыру бара инде, күбесенчә балалар рус телендә сөйләшәләр. Балалар бакчасында рус телендә сөйләшәләр, шуңа күрә мәктәпкә киләләр, бик авыр. Хәзерге вакытта. Элек алай түгел иде. Безнең балалар әз булу сәбәпле мәктәпне яптылар. Ondan sonra indi biz менә Чуваш мәктәбенә барып кушылдык. Безнең татар тел сәгатьләре бетте һәм безгә 3 сәгать түгәрәк бирделәр. Менә шул 3 сәгатькә 24 бала түгәрәккә йөри, аларны 2 бүлеккә бүлдек. Нык көрәштеләр. Бик нык көрәштеләр. Көрәш зур булды. Ата-аналар бик күп бирделәр. Килүчеләр дә күп булды һәм ничек уйладылар, шулай эшләделәр, үзләренең планнарын үтәделәр инде. Елдан-ел авырлашыр инде, хәзер инде менә Чуваш мәктәбенә барабыз, Чуваш балалары үзләренең телендә сөйләргә гадләнәләр, ә безнең татар балалары аларны татарча сөйләштереп йөриләр, сүзләр өйрәтәләр. Бара-бара безнең татар балалары да үзләренең теленнән гадләнә башламасалар ярар дигән уй белән яшибез. Проблемасыз бер нәрсәдә решаться итми. Шуның өчен проблема булгач, хәзер менә Татарстанда беләбез проблема бар. Мөмкин зур дәрәҗәгә, правительство дәрәҗәсенә чыгып, шунда мөмкин инде яхшылап уйлашырлар да бер яхшы сүзгә нәтиҗәгә килерләр инде дип. Татарстан властена, Татарстанга инде бу бигрәк олы сорау бирдегез. Һәм татар телен саклар өчен Ирактагы төбәкләрне онытмаска кирәк, аларны килеп күрү кирәк, аралашу кирәк, булай чакыру гына түгел, килеп урынында карарга кирәк. Директорны, школны күрү, нинди дәрәҗә, нәрсә авыл, нәрсә белән яши, ничек яши ул авыллар, татар авыллары, нәрсә проблема. Менә буларны менә Татарстан үз өстенә алса бик яхшы булыр иде. Әйтәм бит 5-6 сәгатькәчә иде. Хәзер инде шулай кимеде, кайсы сыйныфларда бер дә юк. Кайсы бер сыйныфларда 1-2 сәгать кенә калды. Без нәрсә белән көрәшергә, система белән көрәшеп булмый. Бу егыга балаларның көче җитмәй, мәктәпнең көче җитмәй. Шуның өчен сәгать кирәк, сәгатьне каян алырга? Бу бит ега дип сәгатьне арттырмыйлар. Шул үзеңнең сәгатеңнән, мәктәпкә бирелгән сәгатьтән алырга кирәк. Шуның өчен каян булса да алырга кирәк. Шуннан инде татар теленнән эзләп ел саен алып шулай әзәя.